muhabbet günleri ul bizga berilgan şadlıkta terilgan alda yol salda yol günleri yaz kile yılmaya dünya Murat'ın şiğinip şiğine sarmaşan babatlı sin köşe fanatlı Behredin aşk aşı yüzünden sarmaşan babatlı sin köşe fanatlı Behredin aşk aşı yüzünden Қонақ күткенде Ифрат Хисамов кие, Марс Макаров эшкәртүендә. Баянда Рамил Курамшин. Unchi Fahri degan kuyni tinglaymiz. Qurayshi Ismoil Musin yozmasi.
килә Захид Хабибуллин эшкәртүендә. Вафира Гизатуллина җырлый. Фортепианода Алевтина Миркина уйный. Залида көйін баянда Ильяс Шарипов башкара. Таң җыры, Разил Вәлиев сүзләре, Рафаил Сахабиев җырлый, баянда Гани Сайфуллин уйный.
шығар, таңда егіт жырлап болса, қыз көңілін ишек шыдар. Таңда егіт жырлап болса, қыз көңілін ишек шыдар. Егіт кетер ерақларға, ізлерін яңғыр юар. Қыз күн сайын шилек тасып, ауыл башына шығар. Қыз күн сайын шилек тасып, ауыл башына шығар. Күтмәді бүртер қызлары, оның көңілі шуар. Яңғыр түгіл көз яшьләре, қызның иренен юар. Яңғыр түгіл көз яшьләре, қызның иренен юар. Оңда юллар, солда юллар, қайтмыша нешек шыдар. Таңда егіт жырлап қайтыр, қыз жүгіріп қарсы шығар. Таңда егіт жырлап қайтыр, қыз жүгіріп қарсы шығар. Татар халық күйі «Қырғыз атым». Скрипкада Шамил Насипов, фортепианода Махмуд Нигматжан ойнайды. Халқыбызның бірнеше жырын Римма Ибрахимова башқаруында тапшырабыз. Тукай маршы, Захидулла Яруллин күйі. Симфоник оркестр башқаруы үшін Нәжип Жиһанов эшкәртүендә. Дирижер Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Жәләл Садри Жиһанов.
Necip Cihanov əsərlərindən төзелгән концерт тапшырабыз. Һәр вакыт шулай, Сибгат Хаким сүзләре. Татарстанның халык артисты Эмиль Җәләлетдинов җырлый. Фортепиано өчен язылган ике тирәне атказанган артисты Илһам Шакиров башкаруында җыр. Өзелгән син сиреннән. Сибгат Хаким сүзләре.
Hürmetli iптешләр, biz СССРның халык артисты, дәүләт премиясе лауреаты, композитор Нәҗип Җиһанов әсәрләреннән төзелгән концерт тапшырдык. Ай йылдызым. Бу җырны Римма Ибраһимова инструменталь ансамбльгә кушылып башкара.
Biz tatar halk jırlarını tapşırdık. Jırның сүзләренә игътибар биреп тыңлаучылар башкаручыларның татар җырчылары булмаганын төшенгәннәрдер бәлки. Әйе, бу чыннан да шулай. Җырны ике бер туган Рузанна Лисицян һәм Карина Лисицян башкарды. Өстәп шунысын да әйтергә кирәк. Алар СССРның халык артисты Павел Лисицянның кызлары һәм үз репертуарларына башка халыкларның җырларын да теләп кертәләр. Әлеге язма узган ел Мәскәүдә Бөтен Союз радиосы студиясында язып алынган иде. Җырны Вячеслав Мещерин җитәкчелегендәге инструменталь ансамбльгә кушылып, ике тавыш белән башкару өчен Рашид Гыбайдуллин эшкәрткән. Башкаручыларга кагылышлы тагын бер сорау. Халкыбызның Габдулла Тукай сүзләренә җырлана торган туган тел җыры татарлар яшәгән һәр җирдә билгеле. Бүген бу җыр кем башкаруында яңгырар? Dünyada köp narsa bildim,
Туган тел жырын Қазақстанның халық артисті, біздің якташыбыз Ришат Абдуллин башкарды. Жыр узган ел Қазақ радиосында язып алынган. Хәзер сез Алмаз Мунасыйповның виолончель өчен язган романсын тыңларсыз. Абзал Хайретдинов уйный. Роман сүзе музыкаль термин буларак нәрсә